Сабантуйы быйыл башка форматта уза. Ел дәвамында федераль Сабантуйына әзерләнгән милләттәшләребез янына Нижневартовск шәһәренә үзебез барабыз. Һәм бу сәяхәткә сезне дә чакырабыз. Сабантуй ул безнең халкыбызның иң яраткан, көтүп алган бәйрәмнәребезнең берсе. Шуңа күрә, очрашырга язсын, бергә булыйк, бердәм булыйк. Сіздің арттан гармошаға көз түше бет. Бұлғандар бұмен. Будет разыгран автомобиль, который предоставила Республика Татарстан за первое место. Представляете, какая будет борьба?